Бу Грозный шәһәреннән Казанга килеп җиткән беренче самолет башкала аэропортында ана авиация өлкәсенең барлык гадәтләренә туры китереп, су капкасы аша уздырып каршы алалар. Рейс озын гомерле булсын өчен шулай эшлиләр. Әлеге рейсны Нордвин компаниясы башкара. Боинг самолеты 180 кеше сыйдырышлы. Ул бүген 80%-ка тулы иде. Аэропортта беренче пассажирларны шәк-шәк белән каршы алалар. Килүчеләр арасында Грозныйда яшәүче Агдан Хачмурзаев та бар. Хәзер ул бездән Санкт-Петербургка юл тота. Онда Казан аша барып җитү күпкә җиңелрәк ди ул. Бик җылы каршы алдылар. Аптырап та киттем. Беренче рейс икән. Хәзер менә Казанны аерым да килеп күрәсе була инде. Амелия Тихонова Шабаксардан. Хәзер Грозныйда укый. Элек үенә кайтыр өчен башта Мәскәүгә, аннары Казанга ашырга туры килгән. Хәзер Грозныйдан туры Казанга төшә. Думаю, что буду чаще летать. Хәзер үйгә ешрак кайтырмын дип уйлыйм, чөнки бу рейс минем өчен бик уңайлы. Грозный Казан арасы самолетта 3 сәгать. Әлегә очышлар атнага 2 тапкыр сишәмбе һәм шимбә башкарылачак. Шушы көннәрдә Казаннан Грозныйга да очып булам. Мондый ике яклы рейс моңарчы да булган, ләкин алар 50 кешелек кечкенә самолетта ясалган. Зур очкычларның маршрутка куелуы ике республика арасындагы туристлык агымын арттырыр дип ышаналар. Мы уверены, что количество жителей, побывавших здесь, в Татарстане, будет расти. Чечнядан Казанга килүчеләр саны көннән-көн артыр дип ышанабыз. Бу рейс белән татарстанлылар да Грозныйга бара ала бит. Аларның Чечняның тауларын, матур табигатын күрә алулары бик сөендерә. Чистота полетов показы. Әлеге очышлар атнага 2 тапкыр башкарыла. Бу юнәлештә билетларны бик тиз сатып алалар. Алдагы көннәрдә дә шулай дәвам итсә, җәйгә таба тагын бер рейс ашарга җыенабыз. Ноябрьдә Казаннан Тегеранга да яңа рейслар ачыла. Ә киләсе җәйдә башкала аэропортыннан Россиянең тагын 9 шәһәренә барып җитеп булачак. Рузаль Шарипов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.